Татарстан Республикасы Россия Федерациясының уникаль төбәге. Бездә төрле милләт, төрле дин вәкилләре дус һәм тату яши. Бу яктан караганда, безнең республикабыз бөтен дөньяга үрнәк булып тора. Безнең милләттәшләр илебезнең көчен ныгытуга бик зур өлеш кертәләр. Шул исәптән икътисадта да, мәдәнияттә дә, фәндә дә, шулай ук спортта да. Кызганыч, кайсы бер илләр тарафыннан Россия Федерациясенә һаман да басым ясала. Кемнәргәдер илебезнең үз мәнфәгатьләрен яклавы ошамыйдыр бәлки. Әмма илебезнең көчле булуы башкаларга түгел, үзебезгә кирәк.